Beyramlar hem yolalar, qozimasi. Күзін қыш кіргенде қозларны өмелеп ішкерту шарасы. Qoz mamağından minder, түшек, yastıklar yasılar. Күзін қыш кіргенде қозларны өмелеп ішкерту şarası. Qoz mamağından minder, түшек, yastıklar yasılar. Qoz itinden oş, su için faydalanalar. Qozimasin bigirek de kızlar kütüp algan. Qoz itinden oş, su için faydalanalar. Qozimasin bigirek de kızlar kütüp algan. Yulqıgan qozlarını küyöntege asıp, kızlar şişmege su buyuna alıp düşkenler. Yulqıgan qozlarını küyöntege asıp, kızlar şişmege su buyuna alıp düşkenler. Şul suda qozlarını yuğanlar. Şul suda qozlarını yuğanlar. Гадәттә, гармуннар тагып, кызлар белән бергә егетләр дә шишмәгә төшкән. Гадәттә, гармуннар тагып, кызлар белән бергә егетләр дә шишмәгә төшкән. Сүзләр. Qozimasi. Qoz. Күзен. Qış. Kirgəndə. Lar. Ны. Ömələp. İşkərtü. Şara. Mamıq. Minder. Түшек. Yastık. Yasau. Сүзләр. İt. İtindən. Oş. Su. Üçün. Faydalanalar. Bigirek de. Küt. Kütüp algan. Сүзләр. Yulqıgan. Küyönte. Gə. Asıp. Kız. Şişme. Su boyuna. Su. Buy. Alıp. Düşkənlər. Сүзләр. Şul. Su. Da. Qozlarını. Yuğanlar. Сүзләр. Гадәттә. Гармуннар. Tağıp. Белән. Birgə. Yigitlər. De. Şişməgə düşkən. Beyramlar hem yolalar. Buz uzatı, Nevruz, Sabantuy. Buz uzatı. Yılğada buz quzğalı oңайы белән халыкның яши карты яр буена төшеп күңел ачу гадәте. Buz uzatı. Yılğada buz quzğalı oңайы белән халыкның яши карты яр буена төшеп күңел ачу гадәте. Гармон уйнау, җырлау, бию, агып барган боз өстенә ушаклар ягу рәвешендә уза. Гармон уйнау, җырлау, бию, агып барган боз өстенә ушаклар ягу рәвешендә уза. Нәүрүз. Яңа елны каршылау бәйрәме. Табигатьнең уянышы яз бәйрәме. Нәүрүз. Яңа елны каршылау бәйрәме. Табигатьнең уянышы яз бәйрәме. Нәүрүз 21 март көненә туры килә. Кешеләр бер-берсен Нәүрүз мөбарәкбәт дип сәламлыйлар. Нәүрүз 21 март көненә туры килә. Кешеләр бер-берсен Нәүрүз мөбарәкбәт дип сәламлыйлар. Сабантуй язгы чәчүдән соң июнь-июль айларында уздырыла. Сабантуйда көрәш, ат чабышлары кебек спорт ярышлары уздырыла. Сабантуй язгы чәчүдән соң июнь-июль айларында уздырыла. Сабантуйда көрәш, ат чабышлары кебек спорт ярышлары уздырыла. Бәйрәмнәр һәм йолалар. Нардуган, Ураза бәйрәме, Рамазан бәйрәме, Карга боткасы, Корбан бәйрәме,
30 август Татарстан Җөмһүрият көне. Бәйрәмнәр һәм йолалар. Нардуган. Елның иң кыска көне билгеләп үтү бәйрәме. 21-22 декабрь көннәрендә уза. Бәйрәмнәр һәм йолалар. Нардуган. Елның иң кыска көне билгеләп үтү бәйрәме. 21-22 декабрь көннәрендә уза. Ураза бәйрәме. Рамазан бәйрәме. Ураза тоту тәмамланганнан соң 3 көн дәвамында бара торган бәйрәм. Ураза бәйрәме. Рамазан бәйрәме. Ураза тоту тәмамланганнан соң 3 көн дәвамында бара торган бәйрәм. Карага боткасы. Сабан туе бәйрәменә әзерләнү йоласы. Карага боткасы. Сабан туе бәйрәменә әзерләнү йоласы. Авыл буенча йөреп җыелган ярма, сөт, май, йомыркадан йола боткасы пешереп, бала-чаганы сыйлау гадәте. Авыл буенча йөреп җыелган ярма, сөт, май, йомыркадан йола боткасы пешереп, бала-чаганы сыйлау гадәте. Корбан бәйрәме. Мәккәдә хаҗ тәмамланган көндә башлана һәм 3 көн дәвам итә. Корбан бәйрәме. Мәккәдә хаҗ тәмамланган көндә башлана һәм 3 көн дәвам итә. 30 август Татарстан Җөмһүрият көне. Бәйрәмегез котлы булсын, мөбарәк булсын. 30 август Татарстан Җөмһүрият көне. Бәйрәмегез котлы булсын, мөбарәк булсын.